Палестина безнең йөрәкләрдә исемле үзенчәлекле күргәзмәне районның имам мөхтәсибе Илгиз хәзрәт Сунгатуллин Коръән сүрәләре белән ачып җибәрде. Символик кызыл тасманы кискәннән соң район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов районыбыз кунагы Бассам Фәтхи әл-Балавига район башлыгының рәхмәт хатын тапшырды. И благодаря вот этой вашей выставке мы сможем увидеть культуру, обычаи, религию, а также природу и все пожелания всех наших палестинцев, которые хотят мирного существования и всего мира на земле. И привезли вам такие картины, которые еще нигде не были выставлены в России. И легендарный, знаменитый на весь мир художник Маъмун Иш-Шаиб, его картины из Швеции, художник Имад Абуштая из Иордания, художник Сулейман Мансур из Иерусалима, выдающихся великих художников, а также российских художников. Бассам Фәтхи әл-Балауи күргәзмәне оештыруда ярдәм күрсәткән райондашларыбызга викторина сорауларына дөрес җавап бирүчеләргә дә бүләкләр өләште. Һәр картинаның эчтәлеге турында бәйнә-бәйнә сөйләде. Тантанага ул Палестина хатын-кызларының 10 милли бизәкле күлмәген алып килгән. Әгәр дә инде безнең шушы матур мөнәсәбәтләр булмаса, уңай мөнәсәбәтләр булмаса, бүгенге чарабызда булмас иде. Шуңа күрә biz инде Палестина халкына сәламәтлек, уңышлар телибез, мөстәкыйльлек яулап алуда һичшиксез аларның теләкләре тормышка ашар дип уйлыйбыз. Дөньяда тынычлык булсын. Наша цель – это посыл к миру, справедливость на земле, дружбе народов, жизнь без войны, без страха, под мирное небо над головой, чтобы все люди проснулись утром, свои планы шли как положено, чтобы ни у кого не разбились мечты, чтобы никто не остался огорчен. Это единственное мгновение, в котором мы появляемся на земле, ведь мы появляемся, это одно мгновение нашей жизни. Танылган халык рәссамнарыныкы белән беррәттән араларында җирлегебез рәссамы Рәйхан Хантемиров, Яршаллы һәм Россиянең башка осталары иҗат иткән картиналарда урын алган. Бу выставканың мәгънәсе шунда, мәгънәсе. Хәзер бит илдә сугыш бара. Менә шул сугышны бетерергә, шунда ничектер менә ахырына якынышырга тиешбез. Шуның өчен безнең бу выставка әз булса да шуңа ярдәм итәр дип уйлыйм. Шара котлауларга бай булды. Чыгышлар район мәдәният йорты үзешчәннәренең җырлары белән үрелеп барды. 70 яшьлек юбилее уңаеннан Рәйхан Хантемиров та бүләкләр кабул итеп алды. Район халкын шушы музейдагы күргәзмәне килеп караган теләрлим. Картиналар бик яхшы, сыйфатлы һәм бик мөһим мәгълүмат алып була. Һәр картинада инде философия дигән әйбер бар инде. Шуның өчен нәп килеп карасагыз куанычлы булыр. Чит ил рәссамнарының картиналары әлеге күргәзмә кысаларында Россиядә беренче тапкыр тәкъдим ителә. Яңадан алар ил буйлап күргәзмәләргә куелачак. Россиядә бер үк вакытта шушындый 20 күргәзмә эшли. Бу күргәзмә безнең инде бер ай буе эшләячәк һәм әле бу күргәзмәнең әле бу беренче этабы гына. Монда бары тик 37 картина катнаша. 37 картина гына килде. Безнең әле тагын бик күп картиналар бар хәзерге вакытта бу оешманың һәм бу без моны инде беренче сериясе дип кабул итәбез һәм хезмәттәшлек өчен менә без бүген инде килешү төзедек һәм ел дәвамында менә шушындый күргәзмәләр булып торачак. Күргәзмә Россия һәм чит ил рәссамнары күзлегеннән Палестина исемле социаль яктан әһәмиятле булган зур проектның дәвамы булып тора. Оештыручылар алга табада мөслим халкы белән элемтәдә торуны өмет итә. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.